Алдағы минутларда республика матбугатында урын алган иң кызыклы язмалар белән сезне Миңназым Сәфәров таныштырыр. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Уку тәмин белүчеләр һәм белергә омтылучылар өчен татар матбугатын күзәтүне дәвам итәбез. Дөньяның ике иң зур ил җитәкчесе Путин белән Байденның очрашуы бу арада зур вакыйгалардан саналды. Йодрык күрсәтеп, бер-берсен түбән ситеп, бүрәнә аша бүре куган ике сәясәтченең Женевага барып, Брестол артына утыруы, кеше алдында гына булса да кул кусышып исәнләшүләре АКШ белән Россиянең соңгы чиккә җитеп туктавымы, әллә дуслашулары укмы? Әлеге сорауга җавапны Ватан Татарстан газетасының сәяси күзәтүчесе Рәшит Фатхрахманов язмасыннан укып белә аласыз. Сәясәттән ерак килүчеләр өчен шул ук Ватан Татарстан газетасы бергәләп йөри торган ике мәшәкать, печән һәм җиләк җыю турындагы кызыклы язмалар урнаштырган. Быел гына да 127 литр җиләк саткан Лилия Сафина җиләк чорында 150 мең сум акча эшли икән. Күрәсең, уңган кеше җиләк җыюда да уңганлыгын күрсәтә аладыр. Симбикер журналының июнь саны гыйбрәтле язмаларга аеруча бай килеп чыккан. Баш исемнәргә генә күз салдык: Әнием картлар йортында, язмышмы, ялгышмы, вәхшигә табынучылар, гомер заягы узмаган. Соңгысы хатын-кызның бәхетле булу формуласы турында. Айрым бер кеше Асия Мөлекованың китап язарлык матур, үкенмичә яшәгән бәхетле гомер юлы турындагы бу язманы укучылар бик тормыш сабакларында алырлар. Атка ияргән ат булыр, тайга ияргән тай булыр ди безнең халык. Идел яшьләр журналын укучылар да күңелләре белән яшьлекләрендә кала дип уйларга кирәк. Ләкин яшьләр ихахай да михахай дип кенә уйлаучылар ялгыша. Иделнең июнь санында мәсәлән бик җитди тема. Татарстанда моннан 100 ел элек хөкем сөргән котышкыч ашлыкның әдәбиятта чагылышы турындагы тема күтәрелгән. Хәзер генә тамак проблемасы булмагач та, тарихтагы актапларны белмәскә дигән сүз түгел әле бу. Бүгенге тормышның кадерен яхшырак белер өчен кирәк безгә мондый гыйбрәтле язмалар. Тормышның якты ноталарын өстенрәк күрүчеләр өчен яшьләр журналы талантлы җырчылар, композиторлар һәм башка һөнәр ияләре турында мавыктыргыч язмалар биргән. Казан утларының июнь санында да йотлыгып укый торган язмалар җитәрлек. Безгә таныш авторлар Марат Кәбиров, Алмаз Хәмзин, Камил Кәримов, Рахман Шәфигуллиннарның яңа гына табадан төшкән әсәрләре укучыны битараф калдырырлык түгел. Миңа бигрәк тә язучылар берлеге рәисе, танылган шагыйрь Иркаил Зәйдулланың Каратай ырбагыйлары тупламасы бик нык тәэсир итте. Менә шуларның берсен генә тыңлап карыйк әле. Халкыма ярдәм булсын дип мин сүз әйттем минбәрдән. Исе дә китмәде, башын кузгатмады миндәрдән. Колак салган кайберәүләр нәгърә ырдылар миңа. Тәңремә сыгындым әрнеп, үзем сорадым ярдәм. Укуны ташламагыз һәм Аллаһ беребезне дә ярдәменнән ташламасайды дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.